Әлфира Рәшитова Урман Бишкадак авылы клубында 20 елдан артык эшләй. Мәдәният йорты мөдире үз эшен күңелен биреп, yerine иткереп башкара. 2002 елдан бирле ул җитәкләгән Яшь йөрәктәр башкорт халык бию коллективы ел һайын район, республика кимәлендә үткәрелгән конкурс бәйгеләрдә әүдем катнашып, тамашачыларның һөюен яулаган. 2016 елда байык конкурсында 3нче урын яулайлар. Ә быел Шаян күршләр бию менән байык телевизион конкурсында лауреат булып кайта Яшь йөрәктәр. Лауреаттар булып кайттык. Шаян күршләр исемле бию менән бардык. Ул биюдә безгә Дамира Мангелдина алды. 8 кызлар, 8 кеше. Шу көн һайын кистәрен репетицияларга килеп, биюләребезне кабатлап, дәртләнешеп йөрибез инде. Байыкка барып, үзебезгә рух алып кайттык, позитив энергия, шул хәтле дәртләр өстәлеп кайтты, күңелләр күтәрелеп кайтты инде. Байыкка барып кайтуыбыз безгә иҗади көстәр бирә. Йөрәкләре янып, дәртләре ташып торган биюсләрнең күбеһе укытучылар. Улар арасында хаклы ялдагылар да бар. Көндә тирәйтерлек репетицияларга йылабыз. Үзебезнең ашында йылган сакта дөньябызны онытып, сәхнәгә сакак бүтән ару талыбызны, дөньялылагы вак-төяк, ыгы-зыгы мәшәкатьләребезне онытып бейеп алып китәбез. Безнең мәктәбендә, Урман Бишкадак мәктәбендә Туган якты өйрәнү музее булдырылган. Менә шул музейда безнең байтак кына комарткаларыбыз бар. Шул комарткаларны карап утырганда бер матур гына күлдәккә кызлар мен карап утырдык та, ошо күлдәкте тиге егелтинек. Чөнки безнең биюбез ябай авыл хатын-кызлары, күршеләр сценический костюммен бу вакытта биеп булмай дип уйланык та, менә безнең күлдәкләребез ошо ерлектә тигелгән ябай авыл хатын-кызының күлмәге. Биюләрде лә үҙҙәре һала, сәхнә өсөн костюмдарды ла үҙҙәре тегә. Защиплары инде менә горловинаһы, биле, тауарларын һалып, манжетлары беләзек мен капларлык итеп менә кулда менә шулай күренеп тора инде до конца түгел. Шулай итеп менә үзебезгә Урман Бишкадак авылының безнең музейда һакланган Имангулова Ямилә Гыйният кызының күлдәге менән аляпкасы була инде. Бию кешене яшәртә көс бирәти яшь йөрәктәр. Йырлап биеп яшәйек, достарым. Хәнә Максутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрдәре.